Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна Аллаһа тааля кал." Аллаһ субханаху ва тааля әйтте: "Ман ада ли валиян фақад азантуху бил харб." Кем минем яраткан кешемә, кем минем якын булган кешемә дошманлык белдерә икән, кыенлык китерә икән, мин бу кешегә сугыш белдерәм, диде Аллаһ. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ. Һәм Аллаһ әйтте: "Юк диде, юк диде. Миңа тизрәк якынайта торган гамәл юк диде. Мин фарыз кылган гамәлләрдән кала. Мин фарыз кылган гамәлләрдән кала." Бу сүзләрнең мәгънәсе, ягъни Аллаһның иң яраткан гамәлләре, ягъни кул эшли торган, адам баласы эшли торган гамәлләр арасыннан Аллаһка иң якыны Аллаһ фарыз кылган гамәлләр: намаз мәсәлән, фарыз намазлар, ураза, закат һәм башка фарыз гамәлләр. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Аллаһ әйтә: "Һәм минем кулым, ягъни кеше, Аллаһның бәндәсе, миңа якынаюын дәвам итәр ди." Нинди гамәлләр белән? Нәфил гамәлләр белән, ягъни сөннәт булган гамәлләр белән. Фарыз гамәлләрен эшләгәннән соң, сөннәт гамәлләрен эшләп, Аллаһның бәндәсе Аллаһка якынаюын дәвам итәр. Нинди вакытка кадәр? Аллаһ аны ярата башлаганчага кадәр. Ягъни әгәр Аллаһның бәндәсе фарыз гамәлләрен эшли икән, үти икән, шуннан соң ул Аллаһка якыная бу гамәлләр белән. Аның өстенә өстәп шулай ук сөннәт гамәлләр эшли икән, ул тагын да Аллаһка якынаюын дәвам итә, һәм бер вакыт аны Аллаһ ярата башлаячак. Аллаһ аны ярата башлаячак, ягъни ул Аллаһның сөекле бәндәсенә әвереләчәк, әйләнәчәк. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يَبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. Һәм Аллаһ әйтә: "Әгәр мин аны яратсам инде, шуннан соң мин аның колагы, күзе, куллары һәм аяклары булырмын." Бу сүзләрнең мәгънәсе, әлбәттә, Аллаһ күз, ягъни Аллаһ колак та булмый, күз дә булмый, аяк та булмый, кул да булмый. Ягъни моның мәгънәсе, Аллаһ бу яраткан бәндәсенә бар тик үзе теләгән нәрсәләрне генә ишеттерәчәк. Аллаһ теләгән нәрсәләрне генә ишеттерәчәк. Ягъни бар тик хәерле нәрсәләрне генә ишеттерәчәк. Харам әйберләрдән саклаячак аның кулаган. Шулай күзләре белән Аллаһ бу бәндәсенә бар тик хәерле булган җирләрне генә, хәерле булган әйберләрне генә күрсәттерәчәк бу күзләр белән. Һәм харамнан аның бу күзләрен качырачак. Бу күзләргә харамга карарга бирмәячәк Аллаһ. Аның куллары, ягъни кеше бу куллары белән, үзенең куллары белән бар тик хәерле гамәл генә кыла башлаячак. Һәм үзенең аяклары белән бу кеше бар тик хәерле җирдән генә, бар тик аңа файда китерә торган ахирәттә һәм бу дөньяда файда китерә торган гына урыннарга шушы аяклары белән барачак. Аңладыгызмы бу сүзләр мәгънәсен? Ва ин саалани ла угтияннаху. Һәм әгәр ул, Аллаһ әйтә, бу бәндә миннән сораса, мин аңа бирермен ди. Мин аның дуасына җавап бирермен ди. Мин аңа ул сораган әйберне аңа бирермен ди. Ва ин истаадани ла угизаннаху. Һәм ул миңа ярдәм сорап сыенса, мин аны саклармын ди. وَمَا تَرَدَّدْتُ عَنْ شَيْءٍ أَنَا فَاعِلُهُ تَرَدُّدِي عَنْ قَبْضِ الْمُؤْمِنِ يَكْرَهُ الْمَوْتَ وَأَنَا أَكْرَهُ مَسَاءَتَهُ. Һәм Аллаһ әйтә: "Хәмди мине бер нәрсә дә икеләндерми ди. Бер нәрсә дә икеләндерми, мине тирбәттерми ди. Нинди гамәлдән кала? Мөэмин булган кешенең җанын алудан кала ди. Җанын алудан кала ди. Чөнки моны яратмый ди. Чөнки мөэмин кеше, ягъни бу кеше ди, үлемне теләми ди. Үлемне теләми ди.
Шушы үлемнең булуын теләми бу мөмин кеше ди. Шуңа күрә бу гамәл мине икеләндерә ди Аллаһ. Әлбәттә инде монда икеләндерә дигән сүзнең мәгънәсе кемдер уйланырга мөмкин, Аллаһ икеләнә икән дип. Yani ikilenenin yani kaleblitsa Ruşavla kaleblitsa ikilenenin iki manası var. Şeyh Muhammed İbn Salih Al-Usaymin bu hadiske tefsir bu sözlerge tefsir yasanda ayta ikilenenin de iki manası var diye. Birinci manası koşan mesela kişi kile nindidir meseleni şişirge. Nindir işler olman ul ikilene. Ne için ikilene? Çünkü ul bilmey. Olda nerse bulasın. Yani bu ul işlegen nerse bilen ul hayırlıka erişeme. Aleyhinde hayırsızlıkka erişeme. Şuna kadar bilmey bu işin neticesin. Şuna kadar bu işin işlegençi ul ikilenip durar. Elbette mınday birinci tür ikilenu Allah'a birnişkte turu kirmey. Çünkü Allah bizim bit bilüşü nerse bulganın bile. Nerse bulaşağın bile. Hazır nerse bor ekanini bile. Ham nindidir nerse bulmasa eğer ol bulsa nişik bulasın da Allah bile. Her bir adam balasından ulası kilmey. Bir kişinin de ulası kilmey. Ne için ulası kilmey? Çünkü günahlı kişinin ulası kilmey ne için? Çünkü Allah yanına kaytıra korka. Çünkü Allah yanına kaytıra korka. Onun günahları köp. O bir izgi amel işlemedi. Hem o Allah nerse bulasın bile hem kaytıra korka Allah yanına. Ulura korka. Ama mümin kişinin nik ulası kilmey. Çünkü yanın kubrak yaşap kubrak özüne izgi amel jiyaz kile. Özüne yakşı amel ecir savab jiyaz kile. Kıyamet günde derecesi köterilsin için. Hem Allah bu bendesi bu ölümün kilüün dilemegine göre bu işini işlegende yani bu adam balasına ölümünü jibergende bunun canını alganda ol şu adam balası şu belki yine kıyınlığını kişirgen için Allah bu gamalın işler aldığından ikilene ne için? Şu bendesin yaratkan için. Şu bendesin yaratkanı için. Anladınız mı? Bu sunun manası mana şunday. Allahu alem.